Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Үзәк проспектларны яңарталар. Агымдагы сезонда ничә километр юлны төзекләндерәсе бар. Шолда Россия милли театрларының 3-нче фестивале старт алды. Шолларны һәм шәһәр кунакларын нәрсә көтә? Үзәк проспектларны яңарталар. Капиталь ремонт 3 проспектта башкарыла. Тынычлык, Йорчоллы һәм Муса Җәлил проспектларында хәзер фрезерлау һәм шикләү катламын салу буенча эшләр алып барыла. Бу хакта шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов хәбәр итте. Агымдагы сезонда ничә километр юлны төзекләндерәсе бар? Җавапны үзебезнең материалда яңгыратырбыз. Тынычлык проспектында фрезерлау һәм асфальт-бетон катламын тигезләү эшләре алып барыла. Йорчоллы һәм Муса Җәлил проспектларында юлчылар юлны фрезерлый. Капиталь ремонт 10%-ка башкарылган. Я прошу с пониманием отнестись к неудобствам, которые будут временно на улицах, на нашем основном проспекте. Но мы и ночью работаем, будем стремиться выполнить работы до 10 августа. Так, крайний срок 15 августа. Тынычлык проспектының узунлыгы 12 километр, Йорчоллы проспекты 8, Муса Җәлил проспектының узунлыгы 9 километр чамасы. Ремонт күбесенчә төнлә башкарыла. Автомобиль хәрәкәте өлешчә шикләнгән. Автомобильчеләрдән маршрутны планлаштырганда моны исәпкә алуларын сорыйлар. Ремонт есть ремонт. Определенные неудобства, издержки есть. Определенные неудобства они будут, но тем не менее потом результат будет соответствующий. Төзелеш эшләре тормыш өчен инфраструктура, илкүләм проекты һәм урамы юл челтәрен ремонтлау республика программасы буенча алып барыла. Моның өчен 2 миллиард 680 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Илмир Гайнадинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Су турынына хезмәт торагы Шолда элек Фемида хезмәткәрләре урнашкан бинаны ремонтлау планлаштырыла. 143-тә 16 йорты турында бара. Шәһәр судының элекеге бинасын тәртипкә китерергә төзелеш блогына мондый бурычны Шоллы мэры Ноэль Мәгъдиев йөкләде. Тулырак безнең алдагы материалда. Быелның февралендә җинаять һәм административ коллегияләр яңа суд бинасына күчтеләр. Аны җиңүнең 40 еллыгы урамында төзегәннәр. Ул гражданнар суда артында урнашкан. Шулай итеп, барлык звенолар хәзер бердән комплекска берләштерелгән. 9 катлы 43-тә 16 йортының бер подъезды хәзер буш. Барлык кабинетларны да капиталь ремонтлау планлаштырыла. До того, как занимал суд, были жилым фондом, вернуть их эксплуатационное качество в первоначальное состояние и, приведя после капитального ремонта в надлежащий вид, выделять служебное жилье. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, хезмәт торагы бюджет өлкәсе хезмәткәрләренә, шул исәптән Ичке эшләр министрлыгының шәһәр буенча Ичке эшләр идарәсе хезмәткәрләренә биреләчәк. Полиция гарнизонының 50 еллыгына аларга 10 автомобиль сатып алганнар. Моннан тыш пунктларга капиталь ремонт ясау дәвам итә. И транспорт, 10 автомобилей, и опорные пункты, и жилье для полицейских. Это серьезные финансовые ресурсы, которые мы выделяем из городских финансовых ресурсов на поддержку коллектива управления внутренних дел. Ел сан Шолда 7-10 трек пункты ремонтлана. Шолы мэры Ноэль Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, җәмәгать тәртибен саклау өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Лилия Гатина, Илмир Гайнадинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шолда Россия милли театрларының 3-нче фестивале старт алды. Шәһәргә 6 республикадан Мариэл, Хакасия, Башкортстан, Ингушетия, Мордовия һәм Татарстанның театр коллективлары килгән. Тантаналы ачылышта Татарстан Республикасының мәдәният министры Ирада Аюпова да булды. Фестивальнең беренче көнендә шоуларны һәм шәһәр кунакларын нәрсә гаҗәпләндергәнен алга таба сөйләрбез. Получилось так, что очень достаточно оперативно построили такой современный, технологичный
театр. Да. Фестивальный ошут тантанасы мастеровые рус драма театрында уздам татар традицияларына хас булганча кунакларны милли ризык шек-шек белән каршы алдылар. Кунакларны шек-шек тотып, каршы алган татар гомергә. Бәйрәмнәрдә дуслар җыелганда, шек-шек торган табын түрендә. Прошу, угощайтесь. Быел фестиваль 3-нче мәртәбә уздырыла. Беренче тапкыр ул Калмыкия башкаласында узды. Узган ел катнашучылар Абаканга җыелганнар иде. Ә бу юлы ярыш юлында Россиянең театраль төрлелеген һәм күп теллелеген күрергә мөмкин булачак. Безгә кунакларга бик күп театрлар киләләр һәм алар үз иҗатын күрсәтәләр. Театр кешеләргә бу коммуникация бик мөһим. Алар бер-берсенә карап үз иҗатка бәя бирәләр. Шуңа күрә безнең киләчәге шундый чараларда басып тора. Мне хотелось бы сказать большое спасибо Министерству культуры Российской Федерации, Министерству культуры Республики Татарстан, лично нашему министру, за тот прекрасный фестиваль, который начинает работать в городе Набережные Челны. Для промышленного города, для людей, которые работают на заводах, в организациях, учреждениях, важна и культурная составляющая. Жизнь не состоит только из заводов и жилья. Она намного многообразнее, и это многообразие мы сегодня вместе с вами будем лицезреть. Федераль ярдәм белән шәһәрдә 3 яңа театр майданчыгы бар. Мастеровые рус драма театры, Ояз Гыйләшев исемендәге татар драма театры һәм Курчак театры. Актерлар барлык кунакларны Россия милли театрларының 3-нче фестивале ачылышында сәламләделәр. Рада приветствовать вас на церемонии открытия 3-го фестиваля национальных театров России. Фестивальдә спектакль күрсәтүне Горномарийский драма театры труппасы башлады. Шул халкы һәм шәһәр кунаклары өчен алар премьера Николай Дисков әсәре буенча Левша тамашасын күрсәтте. Спектакль башланганчы безнең төшерү төркеме шулай ук артистлар белән аралаша алды. Очень нужны такие фестивали, потому что, во-первых, мы можем на кого-то посмотреть, да, тоже интересно посмотреть и другие театры. Вот в этот раз нам удастся посмотреть хакасский театр завтра вечером. И мы очень рады этому. И мы очень рады, что мы попали сюда. То есть тоже наш маленький провинциальный театр попал на такой фестиваль. Это огромная честь для нас. Это очень важный фестиваль. Знакомство с другими театрами, с актерами. И спасибо, что пригласили. Россия театрлары өлкәннәр өчен дә, яшь тамашачылар өчен дә спектакльләр әзерләгән. Моннан тыш фестиваль кунакларын мастер-класслар, түгәрәк өстәлләр һәм спектакльләр турында фикер алышулар көтә. Россия милли театрлары фестивале 28 июньгә кадәр дәвам итәчәк һәм мастеровые драма театрының Антон Макаренко китабы буенча спектакль белән тәмамланачак. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Робопарк работает! Выставка роботов для детей и взрослых открыта. Первые гости уже побывали в Робопарк. Приходите и вы. Только до 5 июля в ТЦ Sunrise City. 0+.